Инде нишенче тапкыр без алдагы юбиляр шабызга тапшыруыбыз аркылы җылы теләкләр җиткерәбез. Бүген ләкин аның уникаль тантанасы 65 яшьлек матур юбилее. Экраннар алдына Усть-Кулатка авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Мусина Роза Кяшав кызын чакырып алабыз. Антылмаслык гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Мунир Нуралиевич, улы Рамил, киленнәре Ирина, оныклары Арина һәм Тимур. Кулаткадан кыдагысы Наташа, кыдасы Сергей, улы Марат, килене Илемира, Урта Терешка авылыннан кыдагые Халиме, кыдасы Равил, яшь кыдалары Радик, тормыш иптәше Рима, Новоспасск бистәсеннән кыдасы Рафаэль, кыдагысы Зифа кытлылар. Яраткан хатыным, синең бүген юбилеең. Гади түгел, ә инде картлыкның көзлек чорына кергән мәлең. Мин бүген синең янәшәңдә булуыңа бик шатмын. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Гомер үтә, олыгаян димә, үзгәрмибез, акыл җыябыз. Гөрләп торган зур гаилә булды, яшьлектәге кырган оябыз. Игелекле балалар тәрбияләп, зур тормышка аяк бастырдык. Авырлыклар килсә зарланмадык, сайламадык юлның такырын. Сабырлана гына барасың син, түзем җанга сыя барысы да. Тигез картлык, балаларның бәхете өмет булып көтә каршыда. Якыныбыз безнең белә бүген, бәйрәмгә дип аңа килгәнне. Туган көннәрендә кышып алып, иңнәреннән назлап сөйгәнне. Шуңа күрә матур табын кырып чыккан юлга безне карарга. Киләләрме балаларым диеп, тик бер генә күзләп алырга. Киләбез без, сөеклебез сиңа, менә инде ара кыскарды. Сине күрми калу бу бәйрәмдә гадәттәгечә әнкәй булмады. Якыныбыз, яраткан, газиз әниебез, әбекәебез. Икеләтә зур бәйрәмне гомер буе зур гаилә белән түгәрәк табын артында каршылап киләбез. Әлеге табын артында шушылай гөр килеп барыбыз да җыела алуыбыз сезнең матур тәрбия аркасында. Син әнкәй гомердә дә тынгы белмәс кеше. Әткәебез белән безне, балаларыгызны үстереп, олы тормышка аяк бастырдыгыз. Оныкларыгыз өчен сөекле әбекәй һәм бабакай булдыгыз. Бар кылган игелекләрегез өчен олы рәхмәтебезне әйтеп, меңләтә изгелекләр булып әйләнеп кайтсын дип телибез. Саулыктан аерылмыйча, әткәебез белән тигезлектә, бер-берегезне хөрмәтләп, алда да матур итеп яшәгез. Туган көнгә чәчкәләрне тотып, килдек сине тәбрик итәргә. Килә сиңа әнкәй газизыбыз озын гомер генә теләргә. Син яшәсәң, әткәй исән булыр. Җыелырбыз без дә балалар. Бар оныклар, оныкчалар сиңа рәхмәт әйтеп, дуга кылалар. Бәхетләрең синең бөтен булсын, шатлыкларың артсын көн сайын. Бу тормыштан бары ям, тәм табып, яшәгез сез гүя паркайын. Кадерле кодагыебыз безнең, күркәм юбилеең котлы булсын. Синең олы, мәрхәмәтле йөрәгеңдә кояш җылысы. Туганнарыңа шәфкатьлелек, ярдәмчеллек хисләре урын алган. Без синең уңган, һәр кешегә ярдәмең кызганмый, бар эшне җиренә җиткереп эшли белүеңә гел сокланып яшибез. Якын туганнарыңның игелекләрен күреп, Аллаһы Тәгалә алдагы көннәрдә дә озын гомерләр, бар эшләреңдә дә уңышлар белән яшәргә насыйп итсен. Һәр вакытта да шундый игелекле күңелле, сабыр йөрәкле матур кеше булып кал. Җылы язлар килгән чакта йөрәккә сөю дәшә. Син дә шулай гомер буе сөеп яшә. Кояш кешеләр йөзенә йылмаю булып куна. Син дә яшә бу дөньяда бәхетле булып кына. Хөрмәтле Роза Кяшафовна, бар матур теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Ниләр бүләк итим
яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Син туганда кояш туган, агачка кошлар кунган, туган көнең белән әнекәем, еллар суда якса да мәңгегә синең белән тугрылыклы газиз йөрәгем. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән сине, кошлар сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сылы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт